Көзле күңел күзгісі. Көзле fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Xeyirli gün, hürmetli televizyon qarşılarımız Көзге көз қарашып тапшыруның шираттағы шығарылышын тәқдим ете һәм алып бара Зифа Нагаева. Туған тел эфирі белән янәш булыгыз. Бик кызу булачак, иссе булачак. Тапшыру якынрак килегез. Әйе, сәнгать, эстрада кайнап тора. Узган вакыт аралыгыннан айырмалы буларак бүген халык белән бәйләнешкә керү өчен мөмкинчелекләр киңәйде, күптән күп, ләкин әгәр дә кулыңнан килү булса, хәлеңнән килү булса, кемдер моңы белән алдыра, кемдер сөйләм белән, кемдер матурлыгы белән, кемнең ничек. Инде һәммәсен бергә туплап җаваплар тыңлыйк дисәк, бүгенгә кунагым белән ашыгам, таныштырырга, очраштырырга. Инде аның хакында соңгы белешмәләрне алганда, элеккерәк еллардан бунтар сүзе килә. Бүген инде ниләр генә әйтмиләр аның хакында, патшабикә, королева, һәм күпләр безнең исемен әйтми торам әлегә. Һәм булай дип тә ассызыклыйлар. Бүгенге эстрадада кем примадонна, бик күп кенә сәнгать әһелләре, шәхесләр җаваплый, ләкин шул ук сорауны үзенә биргәндә ул булай ди. Аны халык әйтергә тиеш. Миңа вариантлар әйтмәгез, җавап бирмим ди. Аңладыгыз кем булсын инде. Эстрадабызның бүгенге көнендә иң популяр дип әйтсәм дә куркмыйм, җырчыларының берсе Элсия Бәдретдинова бездә кунакта. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә, Зифа апа. Хәерле матур көннәр. Ничек кәефләр? Әйбәт кәефләр. Менә мин хәзер әйтәсен әйттем, менә хәзер Оштин китеп сине тыңлый торган вакыт, мин аз гына әйтеп, син күп итеп әйтеп, күпме сорауларга җавап аласылар бар. Иң беренче чиратта әле үтеп кенә киткән Башкортстан гастрольләре вакытында һәр даим аны шулай калдыра килә. Аның ул традиция туган көне белән әнә алкышлыйлар диякты. Рәхмәт. Рәхмәт. Туган көнең матурызды, кәеф ничек, матур булдымы? Ой, әйбәт узды. Әйбәт, бу инде чынлап та традиция бер. Бик күптәннән килә инде, Зифа апа, мин әйтә дә алмыйм. Мин туган көнне Уфада концертта билгелим, ел сайын. Миңа рәхәт шулай. Син туган көнеңдә һәр вакытта сторис куйганда, мондай күренеш булды. Матур итеп киләсең, шуларны ачып, инде йылкылдап, һәм шунда кар өстенә дүртлене яздың да, эшленең әйтми булмый инде, егетләр караса да бер генәсен яртысын сызганчтын, карны алып кына аттың да, матур итеп артабан киттең. Бу ни белән бәйле? Син яшең белән килешмисеңме? Яки Миңа барыбер. Дөнья шундый матур. Әгәр дә беләсләре килсә, мин яшемәм бер вакытта, миңа 43 яшь тулды менә 4 февраль көнне. Кемдер өчен ул бик яшь тоелырга мөмкин, кемдер өчен олы хатын булып тоелырга мөмкин, миңа барыбер. Әйтәләр бит, эш яшьтә түгел, бары ни башта, шул яшьтә башында ни. Әйе. Илсия, гастрольләр ни хәл Башкортстан буенча быелгылар хакында иштәс килә үзеңнән? Аллага шөкер, мин күз тидерергә куркам. Безнең авылда шыпырт кына тор диләр. Бәхетеңә күз тимәсен диләр менә прям. Нормально. Инде Башкортстан тамашачысы үзенчә ярата. Безнең тамашачы үзенчәлекле һәм төрле халык төрлечә карашта. Шулай ук шәхсән сиңа карата да. Кемдер концертка җыр тыңларга килә күбрәк. Кемдер хәтта беләм шундыйларны Илсиянең үзен күрергә килә. Кемдер матурлыкка сокланырга килә һәм яшьрәкләр инде әлбәттә шоу карарга килә. Әлеге көндә модада булганча. Әйдә концерт программалары турында быелгысы проектка, программага төп принциплар. Зифа апа, олы яшьтәге тамашачыларым да бар. Урта буында бар, бик яшьләре дә бар. Миңа еш кына сорау бирәләр, син нинди юнәлештә иҗат итәсең? Мин белмим. Мин әйтә алмыйм. Мәсәлән, шул ук мәтрүшкәләр җыры кая да, һәм минем турбаз җыры кая. Анда рок та бар, анда шансон да бар, анда дискотека да бар, анда этно-рок та бар, анда бик күп төрле юнәлешләр концертта. Мин шуның өчен менә теге шушы гына тамашачыга эшлим дип тә әйтә алмыйм, шушы гына юнәлештә эшлим дип тә әйтә алмыйм.
Biрләре язалар, күп сөйләшәсең җырла диләр, икенчеләре син җырлый белмисең сөйлә диләр, өченчеләре нигә күлмәк күп алыштырасың диләр, дүртенчеләре бигрәк матур күлмәгеңне карарга киләбез диләр. Нәрсәдә булса карарга килсеннәр инде Зифа апа. Әгәр дә теге менә басып теге җәйлеп китеп нормально прям сузып торып җырлый торган шуны хәтлек моңым тавышым булса, бәлки шоулар да ясамасыйм, күлмәкләр дә алыштырмасыйм. Ул кеше акча түләп килгәч нәрсәгә дә булса карарга тиеш бит инде кулдан килгәнчә. Галәмәт ушым китеп тыңлап утырган җирдән менә әйтеп калам, ничек син үзең хакында шулай әйтәләсең, шундый тавышың булса, син үзең халык арасында йөрисең, син ул әйтергә кирәк көчле журналист үзе. Аның белән менә тапшыру алып барганда да җаваплылык күбрәк исәпләп утырганда Ник алай әйтәсең? Адекватный булганга күрә. Мин бит күрәм, коллегаларның ничек җырлаганын да күрәм. Мин бит чагыштырам, мин бит бу крыдан караганда гына тилемили хатын. Без бит сине оперный җырчы, опера җырчысы дип синнән андый галәмәт. Алай булмаса да, халык җырларын миннән күпкә камилрәк башкара торган коллегалар бар. Мин бит күреп торам. Шуның өчен әйтәм, минем әйтер сүзем бар. Минем халык алдына чыгасым килә. Миңа рәхәт, мин аларны яратам, алар мине яраталар. Теге мин бер качан да әйе менә мин җырчы, мине тыңларга карарга килегез дигәнем булмады. Мин әйтә алмыйм бүген көндә кем мин. Мин алып баручымы, мин җырчымы, мин кем мин белмим. Ләкин минем әйтер фикерем бар, минем әйтер сүзем бар. Утюгта да юри генәләре дә, шул ук басып торулары да, барысы да утюг тыксаң да ишетелә. Бөтен машиналар да яшьләрдән алып, олыларда да синең җырлар яңгырый. Ул машинада яңгыраган вакытта, шул вакытларда менә шул аралыкта гына синең матурлыгыңда, күлмәкләреңдә бернинди миндә сәхнәдәге менә ниндидер шушы сөйләгән, әйткән әйберләрең, юнәлешләрең күренми, фақат җырыңны тыңлыйлар. Бу ни белән аңлатасың? Күңелдән чыккан әйбер генә күңелгә барып җитә. Менә шул. Менә шул. Әгәр дә мин басып икенче октаваның рысын дөрес алдым микән дип уйлап тора башласам, минем күңелем югала. Күңел җырлавы күпкә сәләттән дә көчлерәк әйбер түгел микән? Бәлки, мәсәлән, еш кына сорау бирәләр, нишләп менә теге татар халык җырлары, алар бик мәгънәле булган. Менә алар күңелләргә үтеп кергәннәр. Менә атыгыз, мин үземнең фикерне әйтәм, шул гына. Тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире. Менә шуның хәтлек тирән мәгънәле җырлар. Күбәләк гөлләргә күнсә гөлләр тибрәлә микән, анда төлке үтеп бара, яшь гомерем уза инде хәзер нишлим инде. Ләкин кешеләрнең күңелендә калган. Мин хәзер үземчә фаразлыйм. Мәсәлән, сахра, дала. Көтүче бабай көтә, курайны сындырып ала, күзенә нәрсә күренсә шуны җырлый. Аның күңеле җырлый. Рәхәт. Саф һава, сыерлар күшәп йөри, дала, пожалуйста монда, кураймы? Ул җырлый бераз теге. Төлке йөгереп бара, аның күңеле җырлый. Ул төлке турында да түгел. Шул татып җырлый әле диясе килде. Шул күңеле җырлаганга күрә ул шуны язып калдырган да һәм бүгенге көнгә хәтлек халыкның күңелендә калган ул җыр. Ул җырны тыңлаганда ул халык вообще төлке турында уйламый. Менә бит үзеңә каршы фикер әйттең. Шулай булгач, төлке турында уйламый гына дип түгел, менә урыс телендә әйтәбез самооценка, ул бит катгый. Татар телендә әйтсәк, үзеңне түбәнсетү түгелме ул, миннән алдарак фикерең. Мин бит инде бәй ул хәтле түбәнсетү түгел, адекватный караш. Мин алай дип әйтмәс идем. Бу сезнең фикерегез. Утырып ярты тапшыруга барып җитеп була. Чөнки минем үземнең күз алдында мин бер арада гына йөрүче, халык арасында йөрүче дип уйлыйм. Бәләки талантлылар тырышлыгы белән күпкә халыкка якынайып, халыкныкы булып китеп, әллә нинди бөек тавышлы җырчылар да бүген ник сәхнә тота алмый, ник бүген алар касса җырчылары түгел соң алай булгач. Менә сез үз фикерегезгә үзегез хәзер диге каршы киләсез миңа әйтмешли. Менә шул бәләкәй генә талантлар эшләгәнгә күрә һәм әйтер фикере булганга күрә йөри дә бүген сәхнәдә. Менә мин шуның кадәрле камил зур җырчы дигәннәре, миннән дә яхшы җырчы юк дигәннәре гадәттә өйдә утыра. Ой, все, атыгыз инде иде. Атмыйбыз бик әйбәт кирәкле фикерләр, чөнки без аларны рәнҗетү нәүбәтендә сөйләшеп утырмыйбыз бит. Аларның һәрберсенең үзенең юлы. Шулай ук шул репертуарларга кереп, шулай ук яши башласа, Илсия бүгенге Илсия иртәгә юк булыр иде. Шулай бит. Группа төркем искитәрлек. Менә аларга тукталмыйчы булмый. Әлбәттә. Сорауларым күп булса да, мин аларга чөнки соклануның шиге булмады концертта. Беренчедән күп милләтлеләр. Син зур әнкәй, яни ролендә күрендең. Син мутлак
Шулай җыясыңмы? Үзеннән үзе шулай килеп чыккан төркемме? Бу Үзеннән үзе. Менә махсус теге кешене шаккаттырыйм әле дип алган кешеләр түгел. Алар бөтенесе талант. Менә нәкъ шушы теге менә шушы милләттән бер кешене алыйм әле дип эшләгән әйбер түгел. Айсханы Якутиядан ул ничегрәк килеп чыкты. Миңа институтка укырга кергәндә ул һәм миңа шундагы бер таныш шалтырата. Илсия бер бала бар ди, аның дине дә башка ди, аның теле дә башка, юнәп сөйләшә дә алмый ди. Ну шуны хәтлек талантлы кыз кешеләр белән аралаша алмый, кирип китә алмый дип. Ишәптер ди, менә ди синең белән таныштырасы килде дип. Аның белән узак вакытлар сөйләшеп, аралашып. Син әйтәм, кызым килеп утыр да кара гына безнең концертны. Карап кына утырмый әйтәм, ну чыгасың килмәсә чыкма сәхнәгә. 1-2 көннән үзе мем сәхнәгә чыгасы килә. И анда аранжировкасыз нисез үзенең милли уен кораллары белән, шул бубеннар белән, кубызлар белән, домбралар белән шулай чыгыш ясап, кирип китте 6 ел миндә. Башкорт җегетләрем айрым бер тема. Ай шәпләр. Матурлар. Үзебездәкеләрне бер ныклап мактап аласы килә. Ай. Матурлары. Минем Илнур Кулахметов миндә 6 ел. Мин даже былай дип әйтерем, Татарстанда, Башкорт курайында Камил уйный белә торган бердән бер кеше ул. Тамак төбе белән җырлау, бу бик сирәк күренеш Илнур Кулахметовта. Домбрада уйный, кубызда уйный, нинди уен коралы тоттырсаң, шунарда уйный торган. Бик аларның һәрберсе уникальный. Зифапа, һәрберсе мин сәхнәдән аларны мактап кына түгел, мин чын күңелемнән әйтәм, аларның һәрберсе уникальный. Игезәк башкорт җегетем килде менә биючеләр хәзер. Әле бит менә биюче булып кына килгәннәр, берсе прямо малай сөйләшә, мен әйтәм, син бит алып баручы булырга. Менә явно шунда бара. Җырлый башлады хәзер. Алар гап-гади биюче дип, но мин күрәм аларның күзләрендә, аларның эшләрендә җиннәре бар. И аларның җиннәре минем җин белән күзгә күз карашып тора. Кил монда дип. Менә прям буш түгелләр. Була буш кешеләр. Менә ничек Карый Илсия шул турыда меңәрләгән кеше утыра, сәхнәдә барысында сезнең белән фотоларга төшәс килә. Үпкәләш бар. Халык арасында йөрибез бит инде, төрлесе бар. Мин беләм, бу мәсьәлә сине дә борчый бу хакта. Non-stop дигән әйберләр бар. Программаның концепциясе бар. Менә ул теге бер җыр бетә, сәхнә бизәлеше үзгәрә, күлмәк алышына, ул менә шулай бер-берсенә матур итеп ялганып барырга тиеш, ләкин шул вакытта тамашачыга да шигырь сөйләргә тотына. Мәсәлән, битте. Мин фикеремне җиткерә алмадым. Үзелә концерт шәлпәрәмә килергә мөмкин шул вакытта. Шуның өчен без бастырабыз хәзер менә 2 кеше, 2 җегет, алар аңлатып торалар. Менә бу урында чыгырга ярамый сәхнәгә. Бар аңлаганнары, бар аңламаганнары. Аннан соң миңа язалар бик ачуланып. Кеше булдың менә, сакчы белән йөрисең менә. Без бит сине үзебезнеке дип ярата идек. Мин бит матур булсын дип тырышам. Яхшы булсын дип эшлим бит мин ул программаны. Кызганычка каршы кайбер тамашачыларга аңлатып булмый. Аннан соң мәсәлән сәхнәгә чыгып фотографиягә төшүләр. Әле аның кайберләре теге таймер дигән әйбер була менә телефондагы. 10, 9, 8 залда утыра 1200 тамашачы. Фотографировать итәләр. Бер тапкыр көтеп торасың узак иттереп. 2 тапкыр туктап булмады, 3нче тапкыр. Күлмәгеңне алыштырасың да шул кеше яңадан чыгырга мөмкин. Әйдә бу күлмәгең белән дә төшигәле дип. Шундый нәзик момент үпкәләтәсе дә килми, ләкин моны аңларга да кирәк. Чөнки мәсәлән миңа менә директка бик күп язалар. Кәнәгатьсезлек белдереп язалар тамашачылар. Нишләп без менә бу моментларны карап утырырга тиешбез дип. Сезнең ярты анда концертыгызның күпме өлеше кешеләр белән фотографироваться итеп үтә. Без бит карарга дип киләбез, нишләп менә бу әйберне туктатмыйсыз сез дип. Кемдер аңлый, кемдер аңламый. Бәлки эстрадада бөтенләй күмәртәләп, күмәкләп, җыелыпмы, карар кылып сөйләшеп туктатырга бу юнәлешне. Чөнки халык аңлатма эшен эшләгәндә халык аңлаешсыз, аңламас халык. Азрак күләм аңламаса да күбрәге аның алып китә тегесендә үзе белән. Бәлки шулай итәргә, килешеп эшләргә. Зифапа булды шундый момент, әйдә мин яшермичә әйтәм, без берсендә коллегалар белән бу хакта сөйләшкән идек. Әйдәгез әле бөтенебез бергә туктатыйк әле, матур күренеш түгел бит бу дип. Ярар дип утырган коллегалар икенче көнне шушы ук әйберне эшли башладылар. Һәм миңа язырга тотындылар. Нишләп менә син алай итмисең? Менә синең алга килгән артист менә ул үзебезне кичмасам.
Менә ул шушылай итте дип. Мин аңладым, мин бер үзем генә бер нәрсәдә кыра алмыйм. Акрын гына килергә инде, димәк, бу хәлгә. Мин шуның өчен, бәлки сезнең тапшыру аша зинһар дөрес аңлагыз дип кенә әйтәм. Концертның концепциясе бозылмасын һәм артист та, тамашачы да үзе турында гына түгел, башкалар турында да уйларга кирәк бу мизгелдә. Концертта тагын бер мәсьәлә кием. Бу юлы бит инде бик күп әйтергә кирәк, бик аз вакытта җыр сайын булмады күлмәк алышыну. Уйлыйсың, мин инде башкача караучы буларак Уфалла берәр төрле замога белән нишләп калмасын, мин шул нон-стопларында белгән кеше буларак вакытында төшерергә, вакытында мендерергә замогында, вакытында утны сүндерергә, вакытында шишенергә, вакытында киенергә, шул кадәрлек ни өчен шул кадәрлек күп кием алыштыру һәм әлбәттә зауыклы киемнәр. Әлбәттә берсеннән берсе тулыландыра, сәхнәне яндыра торган киемнәр, ләкин калганына үзе җавап бирде дип уйлыйм. Матур булсын өчен. Шуны әйтәм бит, кемдер җыр тыңларга килә, кемдер күлмәк карарга килә, кемдер сөйләгәнне тыңларга килә. Башка милләт кешеләре бар әле. Мы вообще ничего не поняли, диләр, урыслар чыгалар. Мы ничего не поняли, вы можете не петь и вообще ничего не, вы просто ходите туда-сюда, вот у вас прям красиво все, нам нравится, диләр. Алар да минем тамашачы бит. Экспериментлар дип әйтәм инде, бу инде кыю алымнар, ул концертның афишаның исеме, проектның исеме. Синнән үзеңнән алда бу юлы син ничек атар инде дип халыкны шул кадәрле хәзер ырылдатып тотасың бу тирәдә. Быелгысын мин кычкырып әйтә алмыйм, миннән сорыйлар. Мин калганнарын әйтәлә идем, атказанган түгел менен дә кушылып. Минем концерт барышында яртылаш мин карап утырдым, безнең яшьләр сарайында, синең китеп утыра, шул исемең утыра, мин уже шуны күрмәс өчен моналай утыра башладым. Бу сиңа каян килде шушы, мин әйтмим, нәрсә дип атала үзе әйт, синең нәрсә дип атала әле быелгы концерттың? Бер нинди дә теге аның хәтле башны иеп утыра торган исем түгел инде, Едрит Кудрит дип атала. Бу, ну нәрсәсең бу, сүгенү сүзе түгел бу. Нормальный. Мин дә сорыйм, нәрсәсең бу? Дигән сүз. Аңладыңызмы? Хәзер мин дә аңладым. Ал әйтмәгә, иртәгә концертка барсам, менә шулай дип утырам. Исеме, исеменә килеп тора дигәндә. Әйе. Но мен бит инде менә сез минем концертны карадыгыз. Сандугач кирде күңелемә дип атай алмыйм бит инде мен ул концертны. Аннары бу алым, мәтрүшкәләр алымы. Зөһрә Шарифуллина җырларын җырлаган бик матур, икенче төрле. Бу алым Рәсәйдә башланды да, диләр безнең сәнгать әһелләренең сүзләре, һәркемнең репертуарында менә минем җырларында Хәниянекен алдылар, алалар. Шундый бер мода барлыкка килде. Мондый бер-ике җыр менә Иркәдә дә бар, Венер Мөхәммәдиев җыры, кемдә дә. Бу алым бер-берегездән күрмәлеме, әллә инде кемдер башлаганнан соң менә Зифа апа, мин бу ничек бу? Белмим, калганнарныкы ничектер. Мин концертта йөргәнең юк. Минем башкалар концертына бик алай барганым юк. Бар. 21 ел элек ничек чыкканда җырлыйдыр идем концертта бер ретро җыр. Менә бу соңгы вакытта гына бит бу ысул. Менә ничек 21 ел җырладым бер җыр, шулай бер җыр ретро җыр кертәм барбер программага. Башкаларда минем эшем юк. Этикет бар, син журналист буларак, син телне яхшы беләсең. Синең язмаларны сторисларда кара, син мин күзәтәм. Бәк гамәлдә әдәби телне дә бик яхшы беләсең, ләкин син әдәби телгә бик сирәк кайтасың. Синең бик сүзе дә бәк дип языла. Бәк шулай, мин үзем дә синнән вообще сүзен русча вообще дип яза башлыйм. Синең татар этикетын беләсең, син нинди икәнен. Гамәлдә беләсең. Ул этикетның канатлы сүзләре дә татарның аның теге төрттереп әйтә торган, кинаялап әйтә торганнар күбрәк кулланып. Ну әйтик инде дөресенрәк, тәртипсезрәкләре, канатлы сүзләр безнең халыкта күп. Менә бу этикетны син принципиаль рәвештә менә үзең сайлаган шушы юнәлешне кулланасыңмы син? Менә шул пырдай, шырдай, әйтик сүзләр бар әле. Менә үзең күп сөйләшә синең коллегаларың сәхнәдә. Тел бетә дип берсе әйтәм, да инсия сүзе инде. Әйе, ну һәрбер дәртле күркә, анда белмим теге Надайыл Габдрахман, Күкәйле Гөл. Менә. Ну аны мин уйлап чыгармаганда инде, ул сездә дә бар инде, бездә дә бар инде. Кит инде, мин аны концертта кулланмыйм. Кулланмагы сез бит Зифа Нагаева. Сез? Сез дип әйтим әле, сез. Мин Илсия Бәдретдинова. Менә мин шундый инде. Менә авылда ул ярый, бөтен шулай сөйләшәләр. Менә монда мин хәзер кәнфитләнеп менә әйтеп, юк, бездә алай түгел. Матур гына сөйләшеп утырыйк әле. Мин андый түгел. Синең авылда
үскән менә чынлап та королевалар дибез бит инде патша бикә кебек чыгасың теге киемнәрдә, күлмәкләрдә бер җирендә үсә башладың, менеп тә китәсең син нәрсәләр беләндер. Хәзер технология бик алга китте бит инде, буеңны үстерәләр, аннан төшерәләр. Артта рәтләрне Күрер өчен. карап, өскә менеп төшәм. Нишләп утыралар икән? Менә шунсына да җавап таба, беләсезме? Шунсына нишләп утыралар икән? Шулай карап төшәм тиз генә. Илсия, шын авыл кызы булып сөйләмнәрең, шуннан менә бер ярдан икенче ярга бәрәсең. Менә бер ярдан менә карыйсың, каз артыннан галош киеп утыргансың, икенче яктан менә шушы җиргә бәрәсең. Әнә шул ретро җырлар белән бүгенге җырларың арасында да шундый бер ярдан икенче ярга. Миңа калса бу шу хәтта синең холык фигылең, менә үзеңдә дә син бер ярдан икенче ярга бәрәсең. Менә шундый тоела, шулай тоела. Һәм шул аралыкта җырларга хәзер тукталырбыз. Җырлар бит инде синең язмышта теләгән әйбереңне, синең үзеңне генә түгел, теләгәнеңне ача бара. Исеменнән башлап. Менә миңа әйтәләр, нишләп Илсия шу хәтта сине ярата, һаман синең җырны җырламый, ул минем җырны көтеп тә утырмагыз. Ой, Зифа апа. Юк, көтеп торган санамында калмыйбыз. Менә шул әйберләр чагыла җырның исеменнән башлап, мәсәлән, үзеңне теләгеңне, миңа калса син башта репертуар сайлаган вакытта ретро җырлардан кала. Үзеңә ниндидер бер үзеңне тап бер уйлап чыгарган әйбер. Менә аэропорт җыры, мәсәлән, аэропорт җырын җырлыйсың, һәм сториста мин карыйм инде, мин зур айтыплар да карыйм нәрсә язганыңны, син анда әйтәсең, их, самолетларга утырып, башны ташлап бөтен дөньяны башны бер куя алып чыгып китәс килә. Бу чынлап та шулай. Ну сезнең шундый мизгелләр булмыймы нисең? Ну булса мин аның өчен аэропорт җырын җырлап тормыйм. Менә яратыйм әбиеңне дип бөтен дөньясын әйләндереп торып, каплап бер куя чыгып китәс килгән чаклар. Килә ул. Менә шунда самолетка утыргач шушы аэропорт җырын тыңларсыз әле. Менә хәзер самолетка утыргач тыңлармын, һәм шунда ук сорау да бирим әле. Самолетларга утырып бөтенләй бу яктагы мәгънәви рәвештә нинди бар Илсияны калдырып, бөтенләй берәр чит ил кешесенә кияүгә чыгып, башы каемны алып кына чыгып китим дә, менә шунда матур Илсия булып кына хәтерләрендә калыйм дип, чынлап чыгып очасың килгәнең бармы? Чыгып очасыңны ике төрле итеп аңлап була икән. Менә. Берсе самолетта очасы, икенчесе бөтенләй чыгып очасы. Менә Зифа Нагаева, матур гына сөйләшеп утыра торган. Чыгып очасың ди. Ана чыга тиге. Ния самолеттан очасы? Чыга тиге. Менә шулай бармы синең шунда чагың? Берәр син гомумән чит ил кешесенә кияүгә чыгарга мөмкин. Зифа, мин бик каты сөйләшергә яратам. Нишләшим инде мин аның белән? Өйрәтерсең? Сөйләшә дә белмим дә инде. Өйрәтерсең? Алар бик күп тапшыруга монсы кирәк микән? Иратның күп сөйләү кирәкмени? Үзең генә сөйләрсең дә үзең җавап бирәсең. Чынлап та бик әйбәт. Син әйтәсең, сәхнәдә әни әйткәннәр сүзләр менә йөрәгемә языла барган, шуларның берсе, әгәр дә нитеп тор, кыенсынып тормыйсың, күзенә карап кешенең әйтергә кирәк. Дөресен. Ашуланма, язмыш, куркмыйм дигән бу җирдә мин җырыңны мисалга китерер идем. Нәрсәдән куркмыйсың соң? Син анда кемне шул хәтле ышандырасың килә, синең куркмыйм мин барыбер. Теге бәләкәй чакта мин синнән куркмыйм да әле дидерик. Язмыштан. Менә прямо туп-туры күзенә карап. Мәктәптә укыганда мин рәсем ясый идем. Һәм җырлый идем бит инде бәләкәй чактан ук. И бөтенесе дә әйтә килделәр. Сиңа бик авыр булачак. Син икесенең берсен генә сайла, я рәсем генә ясай, я җырла гына инде дип. Аннан соң теге сәхнәгә чыкканда да 6 яшьтән мәсәлән сәхнәгә чыгып, бөтенесе инде дурак. Мин бәләкәй чактан шулай, но миңа беркем дә акыллы син дигәне булмады, шулай үстем инде мин, дурак инде бу әйдә, бу артист инде бу шуның белән. Кирдем модельер, технолог одежды и обуви, беренче югары белем. 17 кыз ик группада. Бөтенесе урыслар ие, һәм бөтенесе бик крутой кызлар ие. Мин авылдан ике менә моның хәтле кабаш киемне күтәреп, бер капчык бәрәңге белән, потому что безнең авылда менә мондый гына кабашкины ашаучы юк, ул менә үсәргә тиеш. Үсә бит әле. Бу теге уже ашый алмаслык, балта белән дә шау булмый торган. Шәйни алмас хәлгә Сыйырда ашый килеш. алмый. Әни менә шуны биреп җибәрде, 2 штук менә моның хәтлек белән. Берсе яшел, берсе сары. Шуны күтәреп килгән. Әгәр дә менә шул вакытта мин әйе дип утырган булсам, миннән булмый дип куркып. Миннән булмаган булыр иде. Аннан соң Салат Зәкиевичнең факультетына барып кирдем бит инде җырларга. Теге булмый. Шуның өчен әйтәм. Кеше сүзен тыңласаң, булмый әлбәттә. Менә шул Салат Зәкиевич тирәсендә бигрәк тәңгәл бит инде. Ул җирдә дә булмый дигәне ныграк ишетелдеме сиңа үзең өчен? Әйтүче булдымы сиңа, буламы, булмыймы? Чыгамы синнән, чыкмыймы? Ниндидер организмда шундый бер хромосомым бар. Булмый дигәчтән
ахтак дип эши башлый торган. Прямо теге, юк инде бу синеке түгел. Шул хромосомаңа исәнлек теләп утырам. Ой. Хәзер артабан киттек. Мен бу ачуланма язмыш димәк, син язмышның күзенә карап курыкмыйча әйтә алам дигән аңа бик тетрәндерә ул җыр. Син аны шул кадәр итеп җырлыйсың. Зифа теге әтәчләнеп утырган булам инде. Мин бит әле теге артист буларак әйе теге менә хәзер. Все, мин курыкмыйм синнән. Мин бит әле әни. Мин әни Зифа. Һәм сез ана кеше буларак мине аңлыйсыз һәр нәрсә әйтергә теләгәнне. Әлбәттә куркам. Улым өчен куркам. Туганнарым өчен куркам. Һәрбер концерт алдыннан үземнең генә сорый торган, укый торган дугаларым бар. Иң беренче җөмләсе Аллаһ Тәгалә киемсен һәр канат астыннан чыгарма улымны саклап, аяклап кына йөрт дип. Мин анардан ерак. Гел генә көнне 2-3 тапкыр шалтыратып торабыз. Аның хакында белешмә күбрәк алып калыйк әле бүгенге көндә. Әле ничек ул синең яндамы? Юк, 21 яшь. Аерым яши, аерым фатирда. Эшли, укый. Аны Инстаграмга куйганнарны яратмый Зифа апа. Бик каты үткәли, бер генә тапкыр урамда таныганнар метрода. Сәйлсия Бәдердинованың малайымы дип килгәннәр, шунарга миңа дөнья кубарып, өйгә килеп, тавыш куптарып, әни тагын куеп кына кара мине дип аңа ышамый. Минем синең аркада кеше булып йөрисем килми ди. Мин аның күрәсен теге иратлыгын кимсетә дип күз алладым мин шул вакытта. Мин Илсия Бәдердинова малайы булып кеше булып йөрисем килми ди. Мин Нариман Шигапов. Әгәр дә берәр кайчан насип булып миннән интервью алсалар, зур кеше булып, менә шул вакытта әйтермен дип, сез әнә минем әти белән әнинең кем икәнен белмисез дип әйтеп ди. Бәхетле булсын балакай. Амин инде, амин. Аннары күңелең бик әрнегән иде 17 яшендә беренче тапкыр бүген өйгә кайтмыйм. Үзебезнең яшьләр белән китәбез без, шунда бәйрәм итәбез дә, шунда калам дигәндә мин уйлаган идем, Илсия шартлый хәзер. Шул кадәрле күңелең авыралган идең. Менә бу әйберне син әзерләндеңме җайлап кына ул хәзер китәчәк инде дип, яки капыл гына чыгып китү булдымы? Ул мине факт алдында куйды. Әни миңа аерым яшәргә кирәк дип. Миңа самостоятельный булырга кирәк, миңа аерым яшәргә кирәк дип. Мин әйтәм бит менә иратлыгын кимсетмәс өчен. Хуҗалар йөриме концертыңа, түрәләр дип әйтик. Еллар буена хөрмәт итеп килә торган бик зур даирәдәге кешеләр бар. Менә шул зур даирәле кешеләр арасында синең хәзер фәһемең дә, тәҗрибәң дә җитәрлек, синең журналистика юлыңда көчле. Шуңа күрә менә шулар син шул биеклектә булырлык дәрәҗәдә үскән. Гамәлдә менә бүгенге көндә мин куркмыйча әйтәләм, депутатлыкка сине сайлап, әйдә без сине шул юнәлешкә әйдик дисәләр, ничегрәк син үзләре генә утырсыннар, шунда депутат булып Зифа апа, аның хәтлек акылым булса сәхнәдә йөрмәсем, аларга да җиңел түгел. Бик әйбәт аларның үзләренең эшләре, минем үземнең эшем. Илсия, төрле юнәлешләргә кирип була бүген. Үзеңнең ички дөньяңа күзгә күз карашып бит күбрәк багасым килә. Һәм шунда Инстаграмда бер җанны үзеп куйган ромашкаларның таҗларын үзеп утырасың. Матур андый менә фәлсәфи ягын яратам Инстаграмда мин. Бу инде үземнең шәхси фикерем, калганнар үзенчә кемдер юморлы җирен күбрәк карыйдыр, тагын инде этлек эшләде икән, тагын инде этлек сүзләр. Мин синең шундый җирләреңне яратам һәм берсендә шунда үзеп утырасың таҗларына һәм әйтәсең, мин ак күлмәк киеп кияүгә чыкмадым, законлы никахта булмадым һәм фәлән. Бу дөресме? Әйе, почти кыз. Почти кыз дип. 43 яшьлек кияүдә бер тапкырда булмаган, менә дигән почти кыз. Юк, син беренче тапкыр Илфак белән тормыш корганда да ак күлмәк кимәдең. Юк, кимәдем. Законлы никахка кермәдегез һәм инде никахлы. Никахлы килеш. Без язылышмаган идек. Без никахлы. Зур хыялың бармы синең һаман сайында башкалар кебек бу яшьтә дә ак күлмәк киеп тормышка чыгарга? Киярем. Һәм әле менә искә төшереп утырдым сезнең янга килгәндә. 3 ел элек микән тапшыру вакытында. Күрәсем минем күңелнең бик сынган вакыты булгандыр анда. Сез миңа сорау биргәнегез, ул минем гел баштан чыкмады инде. Мәхәббәт бармы дип, ышанасыңмы дип, ничек дип. Һәм мин шунда сезгә мәхәббәткә яраткан кешем дә юк, яратмыйм да әле, менә эшлим генә дип шулай дип җавап биргән идем. Шуңа хәтлек җүләр җавап булган бу. Ничек инде беренчедән хатын-кыз, икенчедән иҗат кешесе
Ничегинде мен теге кирәкми дә менә, яратмыйм дә дип. Шу үпкәләгән чагым булган инде. Берәр сәнә бик каты. Менә ул гына түгел, бу сораудан соң шулай не сорау чыга. Утырып бер уйлаганың юкмы менә, утырып, синең бит ана янәшеңдә синең гомерең үтеп бара. Син бит монда әкияттә яшисең, әнә тегендә инсе атлап китеп бара, аның гомере үтеп бара, синең аркада. Менә син тиле аркасында Әнә теге Илсиянең гомере үтеп бара, ул гади хатын-кыз гына булып бәхетле яшәргә тиеш. Аның кабат кайтмый бу юлдан кире, шушы яшәп. Нигә мин ул кырыйдан караганда бик азапланып яшим кебек менә. Юк, мин үзем әйтәм бу сорауны сиңа. Син алай менә Юк, мин үлеп яратам үземнең эшемне. Эштән башка син алай булгач та ник яздың стористардың да берсендә, Инстаграмда гади хатын-кыз булып яшисем килә кайбер вакыт дип. Соң хатын-кыз бит мин шундый вакытым булгандыр. Ezgine bebeylənəsim kelgən vaxtı bulğandır. Әйдә киттек. Булай инде Ялгыз яшәү кирәк түгел, әмма кем беләндер яшәү барыбер кирәк дигәне кирәк түгел. Кайсысы, ничек, ни өчен? Безнең әби әйтә иде, теләсә нәрсә ашаганчы ачтыруың организмга күпкә файдалырак. Ул синең хыялдагы кеше нинди кешесең? Ул тумаса бу гасырда. Ул синен башка икенче гасырда. Ул да ялгыз булып шулай торып йөрер дә үләр инде. Син нишепсең, объявление бирәмме? Мин һәр көнне Инстаграмга кая концерт куйганымны әйтеп торам. Менә шушында кайтам ди, менә монда барам ди. Килсен, бәтәш. Мин эзләп барыйм инде. Син күңел белән каршы ничек барасың бу үзеңнең хыялдагы кешеңә? Хыялдагы булмасын ди. Беребез дә хәзер теге яңадан гашык булып беренче хисләрне татырга утырмыйбыз инде. Урысча әйтәм, ну кирәк бит инде Илсиягә кияүгә чыгарга. Менә шул кешегә күңел белән үзеңне азапландыгыз инде, миңа кияүгә бирә алмыйчы. Әйе, нык кияүләнә. Һәр бер җиргә баргансың. Кашан кияүгә барасың, кашан? Әйе. Мин анда булганым бар да инде. Хәзер барасың килмәйме бүтән? Шундый тәмне. Мин барыбер әле бу сорауны алмыйм. Икән, бу, наверное, үлән беләндер. Менә бу безнең Апшеронда гына шундый Азәрбайҗан үләннәре, яланнары, тауларыннан алып. Ярата, менә яратып эшләгәннәр бик тәмле шей бу. Әйе, бик тәмле. Менә монда нидән дә яңадан истәп алмак та мөмкин. Син җаваптан китәсең. Җаваптан китмә, мин китмәдем әле ул җаваптан. Синең таләпләр бик биекме? Таләпләрнең түбәсенә барып җитәрлек түгелме таләпләрен ул кешегә куйган? Ник? Син уйлама, син яратканнар күп, синнән куркалар бит өйләнергә. Утырсыннар инде шунда куркып атсак. Зифапа, миннән дә элементарный кеше юктыр кебек. Нәрсәмнән куркалар? Илсия хуҗалыкта менә кайтасың да концерттан соң икенче Илсия булып халатыңны киясең дә басасың да. Шул халатымы майка белән шортиктан йөрим. Ул да шунда була, ул гел кала синең янда гел тора, мин куркытып әйтмим, ул кайтып китмәй әле ул. Шунда тора бит ул. Синең белән бер бүлмәдә ашый эчә. Син күз алдына китерәсеңме? Егетләр сиңа кулыңда да сораучылар бар, сиңа тәкъдим ясаучылар да мин беләм, азрак кына яшьләреннән, яшьтән куркасың, картларыннан кәкрәя инде, уфаллакаем әйтәсең килмәйрән җитеп. Нык карт була. Нык яшен. Нык карт ничә яшь нык карт була? Менә әйдә берәрегез уйлап карагыз әле кулын сорарга. Нык карт булса, ничә яшьлек булса килеп йөрмәсен Илсия янына. Ой, алай, мин дә может хәзер монда 70 яшьлек берәрсе утырадыр диге. Мин әле ага, мин бит аны Менә Байден янында нинди синең кебек матур кызлар йөри. Мин әйтәм, мин Син гади кешегә кияүгә бара алыр идеңме? Әлбәттә. Гади генә. Зифапа Кораза, минем өем бар, машиналарым бар, минем эшем дә бар. Минем уже нормальный үстереп малаем да бар. Миңа даже бала үстерергә дә кирәк түгел, уже вот он готовый. Ул үзенә эшли торган. Яшьләре турында әйтмәдең әле. Яшьләр күп бит сиңа менә ылгып караганнар күп сиңа. Ну миңа 42-43 яшь. Беге 42 диясе килә һаман. Миңа 43 яшь. Аны ул миннән күпкә яшь икән. Мин бит инде Зифапа аның менә дигән итеп, может 3-4-5 бала таба торган әти кешедер ул бәлки. Менә бу мине. Мин уже не смогу бәлки. Онытмаска дип менә шулай куям. Бер сорау. Шуннан менә ничек мин карап торып инде яшь бит ул. Әле генә әйттең бит картларга кияүгә чыгарга мин хәтле карт түгел, яшьләргә чыгарга син яшь түгел. Син бит урта бер звено кая киткән, өйләнгәннәр бөтенесе дә. Бөтен нормальларны разбирать итеп бетергәннәр, өйләнгәннәр. Менә шул өстенә бастың шул инде. Гаиләсеннән сиңа үлеп гашык булса риза булыр идеме гаиләсеннән киткәненә берәр егетнең? Зифапа Илфак аерылып типографиядә яши торган вакытында таныштык. Аны беләбез. Әйме? Мин бүгенге көнгә хәтлек инде Илфакның үлгәненә хәзер ничә ел?
Мин бүгенге көнгә хәтлек ишетәм, менә тартып алып чыгып китте. Ишетмәгән нәрсә калмады инде. Мин уже игътибар да әйтмим. Булай әйткән, тигеләй әйткән, әле бик алай булмаган очракта да мин шундый булып калдым. Менә монда күрә торып, хәзер теге алып чыгып китеп, мин кеше сүзеннән курыкмыйм, но минем улым бар. Әгәр акыллы гына, әйбәт кенә, үзең санлап кына тора торган кырыңда бер җигиткәй булса, теге олыракларыннан булмас инде. Яшьрәгенә чыксаң, бәбәй табар идеңме, алып кайтыр идеңме бу? Алып кайтырайм. Ай. Зифа алып кайтырайм. Әйдә шуның өчен генә кияүгә чык. Булса да. Тиз генәме? Аны озак уйласаң булмый бит ул. Әллә син менә Булмый, тагын 1-2 ел уйласам точно булмый инде уже. озак уйласаң бер дә чыга алмыйсың. Тиз генә уйла да, әйбәт кенәсен карап ал да чык та куй. Илсия, Әйбәт кенәсенме, матур гынасынмы? матур да булсын, акыллы да булсын. Барысы да чама белән булсын. Илсия, нинди сорауны бирер идең тагын менә үзеңә? Минем белән без урыннарны алышып утырсак, минем шу кадәр сиңа сорауларым күп. Чөнки дә безнең тапшыру кысаларында вакыт бик кадерле. Әйт әле. Минем сездән интервью аласым килә. Шундый теләк белән тамамлыйбызмы инде бу тапшыруны? Сез әйттегез, ни теләгегез бар? Нинди тапшыруга үзеңә күңелеңне ачмаган, бу якта бит әле безнең нык яраткан Илсия Бәдретдинованы яраткан, бу тапшыруны бик хөрмәт иткән тамашачылар алдында нинди соравыңа җавап алар ишетерлек итеп әйтәсең күңелеңдә калган? Зифа апа, менә концертта булганда сез игътибар иткәнсездер, мин бер моментта әйтәм, әти-әниләрегезне төшерегез әле видеога дип, әйме? Зифа апа кичә миңа бер хатын яза. Әни белән ди концертта йылы-йылы карадык ди, сезнең ди шушы моментларны ди. Әни белән концертта булдык ди. Кайттык, мин әйтәм ди, иртәгә мин эштән соң күчтәнә чыгарып әнигә керәм дә чынлап та кырыйдан гына төшереп торам әле дип ди, үземә сүз бирдем ди. Ул ди концерт карады, мин сезнең концертыгызны төшереп утырдым ди. Әни белән бергә барып, менә булай иттереп бер фотография да ясамаганмын ди. Концерт буена ди. Иртәнге сәгать 5-тә әни үлде ди. Менә шуның хәтлек үкенечле момент, мин шуның өчен хәзер менә тапшыруның азагында әйтәсе килә. Шуның хәтлек 3 тиенлек дөньяда яшибез. Бүген бар, иртәгә юк барыбызда. Ниндидер кеше шәйнәп, гайбәткә күмелеп, кемнәргәдер яраклашырга тырышып, нәрсәдер исбат итеп, һәрдаим. Ши кирәк әйбер түгел. Рәхәт итеп, дус булып, матур итеп, бер кемгә бер нәрсә исбатламыйча яши әле. Бик зур рәхмәт. Менә бу тапшыруны еллар дәвамында алып барабыз Рузил белән. Без һәртан да алмыйча һәрбер тапшыруны энә күзеннән үткәрәбез. Ләкин синең белән беренче, икенче тапшыру үтте. Беренчесен без 3 ел элек аннан тагын очраштык. Менә әле уйлап утырам да синең белән тапшыру эшләгән аралыкның ахырына кадәрле уйлыйм, шул кадәрле дөрес итеп исем биргәнмен бу тапшыруга. Күзгә Күз карашып. Күзләргә ачуланма язмыш дигән җырыңны шушы исеме белән бәйләр идем. Күзләргә карап сөйләшерлек сүзләребез бар. Аллага шөкер. Бүген шундый матур көн булды. Тышта да бит бер карасаң язга охшаш, бер карасаң кыш. Минем холык кебек. Илсиянең үзенең холкы кебек. Хөрмәтле телевизор караучылар, көненә бер генә матурлык белән очрашсаң да рәхмәт әйтеп озатырга кирәк диләр белгечләр. Әле көн дәвамы узын, ләкин мин бөтен иҗади төркемебез туган телне караучылар исеменнән шушы матур минутлар өчен, матурлыкка тукталышта булган өчен рәхмәт әйтеп, сау булашасым килмичә генә сау бул дип әйтәсем килә. Янә туган тел дулкыннарында шушы тапшыруда синең яңа үзгәрешләрең белән һәм безнеки булып калган холык-фигыльләрең белән күрешүләр насип әйләсен. Рәхмәт сиңа. Амин. Һәм экран сиңа. Амин, чакыруыгыз өчен, Зифа апа, сезгә рәхмәт. Туган тел телевидениесе Башкортстанда минем җырларны яңгырата башлаган беренче телевидение булды. Иң беренче менә минем җырлар шунда яңгырый башлады. Мин бик рәхмәтлемен. Тыныч нигезләрдә, тыныч күңел белән, сәламәт тәндә рәхәт итеп яшәргә насип булсын. Һәммә барчагызга да. Вакытыгызны кызганмый минем килде китте әйберләрне тыңлап утырганыгыз өчен дә рәхмәт. Рәхмәт безнең белән телевидениедә бергә булганыгыз өчен. Исәнлектә яңадан очрашырга насип булсын. Кемдә кем кабат-кабат күзгә күз карашып тапшыруларын, әлбәттә тәүге чиратта бүгенге героем белән күрешү ниятендә яши икән, YouTube каналында Зифа Нагаевның шәхси битендә
очраша аласыз, яңалардан кирип карый аласыз. Әлегә күрешкәнгә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.